Хәзер инде туганнар арасында аралашуга килсәк, туганнар ник бер-беребезгә йөрешмибез, ник бер-беребез белән аралашмыйбыз соң? Әллә безнең йортларыбызны күрсәтәсебез килмиме? Әллә безнең атларыбызны күрсәтәсебез килмиме? Әллә без аны яшерәбезме? Яхшы җиһазлар алып куябыз да, зур-зур йозаклар белән өйләребезне бикләп куябыз. Шушындамы хикмәт? Бер нәрсәбез юк иде, ничектер матур гына аралашып яшәдек. Хәзерге көндә бөтен нәрсәбез бар, туганнар белән килешеп булмый. Әти-әнидән калган байлыкны бүлә алмау, шушында туганнар белән ызгышу, талашу, ул гына да түгел, ул туган үзе миңа килергә тиеш, ул үзе миңа мөрәҗәгать итәргә тиеш дибез. Кем кемгә эндәшергә тиеш? Кем кемгә мөрәҗәгать итәргә тиеш? Бүген син искә алдың икән туганыңны, хәлен бел. Шалтыратып булса да ал. Дусларыбыз, иптәшләребез белән сәгатьләр буе сөйләшәбез. Кирәкмәгән мәсьәләләр буенча очрашып, сәгатьләр буе аралашып утырабыз. Туганның хәлен белү, туганга бер шалтыратып алу дигән мәсьәләдә, әлбәттә инде без бу мәсьәләдә читләшәбез. Әгәр дә бик онытабыз икән, телефоннан үзебезгә куйык искә төшерү. Менә бу көнне шул сәгатьтә бу туганыма шалтыратып алам, бу көнне бу сәгатьтә бу туганыма шалтыратып алам. Хәл-әхвален белеш. Ни хәл ул, ничек яшәп ята ул, һәм зарланмаска тырышырга кирәк. Зарланмаска тырышырга кирәк. Шөкер итәргә, Аллаһка шөкер, булганы шөкер, бер-беребезнең күңелен күтәрергә, бер-беребезнең кәефен күтәрергә ашыгырга тиеш. Шундый булганда туганлык җепләре өзелмәс. Шундый булганда аралашу бетмәс. Әгәр дә без ул миңа тиеш, мин аңа тиеш түгел дигән нәтиҗә белән барабыз икән, бу вакытта әлбәттә туганлык җепләре дә өзелә. Чөнки хәзер без рәхәт яшибез, яхшы яшибез, әйбәт яшибез, мул яшибез. Туганыбызга баргач, бөтен очрашуны ашау-ичүгә кайтарып калабыз. Юк, бер чашка чәй артында сөйләшеп, аралашып, хәл белешү урынга һаман ашау, һаман ризыкка кайтып калабыз. Бу безнең дөрес фикерләүме, әллә без үзебез ялгышабызмы? Кемдер килсә, дөнья кадәр ризык әзерләп, әйдә аша дип, бу инде татарның шундый холкы, ачуланырга кирәкмидер дип уйлыйм. Әйдә аша. Һәм кунак киткәч, бер-берсенә карап, ир белән хатын, "Ә булар нәрсәгә килгәннәр соң?" дип сорау бирәбез. Шуңа күрә, бәлки аралашу, бәлки бер-беребезнең хәл-әхвален сорашу, бәлки бер-беребез белән әңгәмә кору, сөйләшеп утыру безгә бик мөһимдер. Һаман дөнья турында, һаман дөнья байлыгы турында күп аралашып, күп сөйләшеп, үзебезне үзебез бетерәбез. Беребезнең дөньябыз беребезгә кирәк түгел. Беребезнең дөнья байлыгы икенчебезгә кирәк түгел. Дөнья байлыгы нәрсә эшләтә безне? Дөнья байлыгы айырамы, әллә кавыштырамы? Шуңа бәлки дөньяны читкә куеп, бер-беребезнең рухи халәте турында сорашыргадыр. Бер-беребезнең рухияте турында, әти-әнигә дуга кылабызмы, әби-бабаларны искә алабызмы, намазларыбыз ни хәлдә, уразабыз ни хәлдә, шушыларны искә алабызмы? Менә шушы сорауларны үзебезгә бирик әле.